Лаборатория ул яңа белемнәр, яңа дуслар һәм минем старт площадкам. Дәресләр монда ел дәвамында үтә. Һәр кеше үзенә ошаган юнәлешне сайлый ала. Укытучылар дәресләрне аңлаешлы итеп үткәрәләр. Әлбәттә, миңа дәресләрнең сәләт йортында үтүе ошый. Чөнки шәһәрнең кай җирендә булсаң да, монда килеп җитүе бик уңайлы. Шулай ук мин фәнсәрдә үткән сессияләрендә әйтмичә кала алмыйм. Чөнки монда булган интенсив программа, кызыклы чаралар миңа бик ошады. Тил ул безнең киләчәк, һәм без аны үзебез тудырабыз. Син дә безгә кушыл, IT-ның нинди кызыклы юнәлеш икәнен белерсең.